Hayırlı күн, muhterem телевизор караучылар. Бүгін чираттагы җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Андыйларны безнең халыкта сакаллы сабый дип атыйлар. Алар безне бала чагыбызга кайтара. Сабыйлар бер катлыгы белән турысын әйтеп урыныбызга утырта. Дөньяга керсез бала күңеле белән карарга өйрәтә. Аңлагансыздыр. Без бүген студиягә шундый сирәк затларның берсен чакырдык. Рафис Харис улы Корбанов 1957 елның 1 гыйнварында Биектау, элекеге Дебъяз районының Кече Битаман авылында дөньяга килә. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының журналистика бүлегенә укырга керә. Республиканың төрле газета-журнал редакцияларында, радиода эшли. Татарстан китап нәшриятында баш мөхәррир булып тора, 2012 елда Татарстан язучылар берлеге рәисе итеп сайлана. Балалар өчен язылган 20дән артык китап авторы. Аның пьесалары күп кенә курчак театрларында зур уңыш казана. Соңгы елларда ул балалар шагыйре һәм драматург буларак кына түгел, сәяси һәм лирик шигырьләр авторы, прозаик буларак та танылды. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Шәйхи Манур һәм Габдулла Алиш исемендәге премиялар иясе. Төрки әдәбиятны пропагандалауга керткән өлеше өчен Тюрксой халыкара оешмасының Мәхтүм Күли медале белән бүләкләнә. Hayırlı gün Rafiz Efendi. Hayırlı gün iseniz. Ең беренче сезне әле яңана табадан төшкән китабыгыз белән котларга кирәктер, әйме? Күптән түгел укучылар аны күрделәр. Безнең каналдан да аның презентациясе булды бу китапның. Бу китапны тагын укучыларга исләренә төшерә кирәктер. Бу китап безнең укучыларны әдәбиятка якынайту өчен уйлап сайлаган махсус проект кысаларында басылды, әйме? Әйе. Безнең Казанлыклар журналы менә Татмиги агентлыгы ярдәме белән башлап җибәрдек кисә китаплары сериясе. Казанлыклар журналы китапханәсе дигән сериядән менә ул шушындый кичкенә форматта, уңайлы кичкенә форматта 160 битлек кенә, анда бер әсәрендә сыйдырга гына була, бер генә әсәрендә берничә әсәрендә хикәяләрне, повестларны сыйдырга була. Һәм бик җайлы, уңайлы юлда барганда, хәзер бит инде күп кеше телефоннан булса да, смартфоннан нәрсәдер укып бара. Элекке заманнарда бит инде китап укыйлар иде, метроларга кирсәң, автобусларда барганда, менә хәзер дә юлда барганда бик уңайлы китап, кисә китабы аласың да укыйсың. Һәм бу бик популяр китап булып китте безнең Казанлыларның. Һәм инде менә бу минем китап, бу иң соңгы чыккан китап, ул инде 1 елдан әзгенә вакыт үтте, 15нче китап булып чыкты без. Бу сериядән. Әйе. Без ай сайын бер китап чыгарып барабыз һәм ай сайын менә китап чыгуга аны тәкъдим итү үткәрәбез. Менә соңгысы үткән җомгада менә Чираттагысы дип әйтәбез. Или соңгысы булды. Менә инде үткән җомгада тәкъдим итү булды менә шушы китапны. Менә шундан соң бер сорау туа. Әлбәттә, теге мин гынаксына кira алмыйм, бу китапны әле укып чыкканым юк, инде укучыларда кулларына керер дип уйлыйм. Ләкин менә мондый кисә китабы дип әйтәбез инде, укучыга җиңеләйтелгән дип әйтәбез. Менә бу әдәбиятның җиңеләюенә дә китерер дип уйламыйсызмы? Юк, һич алай дип. Без менә язучылар чират торалар, безнең шундый китаплар чыгара башлаган, димме? Без сайлап кына, иң әйбәтләрен генә бүгенге Нинди критерийдан чыгып? Иң беренче чын мәгънәсендә әдәби әсәр булсын. Әдәби әсәрнең бөтен таләпләренә җавап бирә торган әсәр булсын. Без инде хәзер җылты теге сары ни дип әйтәләр бит инде. Матбугат сары әдәбият. Андыйларны чыгармаска тырышабыз. Гомумән менә 15 китап арасында андый бер генә китапта чыкканы булмады әле. Һәм киләчәктә дә сайлап кына безнең язучыларыбыз күп, Аллага шөкер, чират торалар, менә минеке чыгара, ә без барыбер чират куйсак та сайлап кына иң әйбәтләрен генә бирергә тырышабыз. Амин, шулай булсын. Моңарчы сезне укучылар, мәктәп укучылар бирәктә балалар шагыйре буларак беләләр иде. Һәм балалар драматургы буларак беләләр иде. Чөнки аны санап китергә дә була, ул драма әсәрләрегезне дә. Һәм сез кинәттән генә дип әйтергә кирәк микән инде, әллә ул кинәттән генә булмады микән? Саллы романнар авторы буларак билгеле булдыгыз. Бу нәрсә, бу теге балалар әдәбиятыннан инде үстем мин дип әйтергә телисезме? Әллә ул икенче төрле? Юк, мин менә бик җирак заманнардан башлаган, минем әле студент елларыннан. Әле мәктәптә укыган вакытта ук менә яшь хикәячеләр клубы дигән клуб алып теге яшь хикәячеләрне язарга өйрәтә торган, укучыларны язарга өйрәтә торган бер түгәрәк шикелле яшь инчегә дисендә алып барыладыр иде. Шундый укыту балаларны.
Һәм безнең Нурихан абый Фаттах дигән язучыбыз бар иде, ул түгәрәкнең башлыгы, җитәкчесе шул иде. Һәм Нурихан абый шунда безнең мәктәптә Рашат Низамиев укытучы иде. Безне түгәрәк җыштырып, шул безне хикәяләр яздыра иде. Һәм шул хикәяләр арасыннан иң әйбәтләрен сайлап җибәрәдер ялкынга гәзиткә. Менә шул яшьенче гәзитендә Нурихан абый минем хикәяне әйбәт дип мактап язып, менә яшьенчедә бастырганы бар. Канатландырды шул вакытта. Канатландырды. Мин шул вакытта ук инде язучы булырга дип хыялланып йөри идем. Ләкин мин инде теге балачактан ук шигырьләр язгаштым, шигырь язуны ташламадым. Университетта укыган вакытта мине теге үземнең теге төркемдәшләр инде, анда теге Фәиз Карнайлар, Галимҗан Гыйлманнар, Фәлүрә Низамовалар, Шәүкәт Гаделшалар, Сибгатуллиннар, син әйбәтрәк язасың балалар өчен, әйдә, аны Роберт Миңнуллин иң беренче шулай тәкъдим итте. Балалар өчен теге әйбәтрәк чыга, балалар өчен язар син дип. Һәм шулай кирип китәргә туры килде ул чагында балалар өчен. Ләкин мин журналист кеше, мин журналистика бүлегендә укыдым бит. Журналистика бүлегендә укыгач, теге прозага тартымрак була бит инде. Синең теге күңелең прозага күбрәк ятыша. Менә шулай иттереп, язучылар берлегендә эшли башлагачтан мин менә шул проза әсәрләре язып карарга дигән теге уйга килдем. Ул уй мин президенттан ул чагында грант алдым. Безнең күренекле шәхесләр турында, татарның уллары турында романнар язырга. Һәм шуларның берсен әллә мин үзем яздым икән дип, һәм мин уйлап йөридем Муса Җәлил турында, һәм Җәлилчеләр турында әсәр язырга бик күптән уйлап йөридем инде. Теге заманында Шәйх Иман Нурның Мусалары теге элек Совет күзлегеннән чыгып язылган ниләр, ана Рафаил Мустафинның теге эзләнүләре бар инде, барысы да бар инде, име. Ләкин алар барысы да теге Совет күзлегеннән һәм бүгенге заманда аларга мөнәсәбәт башка төрле булырга тиеш. Алар Муса Җәлилгә, Җәлилчеләргә Идел Урал дигән аннан соң безнең иммигрантларга, аларга бит инде бу Идел Урал дигән оештыручылар, алар иммигрантлар безнең теге революциядән соң Төркиягә китеп барган һәм кайберләре Германиядә дә яшәгән. Менә аларны без гел каралтып кына күрсәтәләр. Алар бит менә шушы эшне оештырганнар сугышның беренче елында, менә беренче җәйдә үк инде 2 миллион 600 мең кеше әсирлеккә төшкән фашистларга. Ул фашистлар аның беренче нидә кышында ук шуларның яртысыннан артыгы һәлак булганнар, үлеп биткәннәр. Әгәр анда бит татар егетләре дә бик күп татарлар эләккәннәр әсирлеккә. Менә ул иммигрантлар уйлаганнар, безнең татар егетләре әрәм була бит. Менә нидә саклап калуның чарасын табырга кирәк дип. Мәскәү астына килеп җиткән фашистлар һәм Мәскәү астында хәлиткеч көрәш булып инде. Менә ул аның турында да минем роман бар, менә аны да яздым мин. Шул безнең әсирләрне саклап калу һәм аларны ничектер менә Россиягә каршы сугышка түгел, киресенчә фашистларның үзләренә каршы сугышта файдаланырга. Шул эшне оештыручылар безнең иммигрантлар. Һәм алар файдаланганнар менә шул безнең татар әсирләреннән, алар Җәлил һәм Җәлилчеләр Курмаш төркеме егетләреннән. Һәм менә шул турыда әсәр уйларып йөрдем дә, ләкин язучылар союзына киткәннән соң инде хәзер пенсиягә чыккачтан мин ирекле, мөмкинлекләрем күп, эшләмәдем 5 ел беркаяда пенсиягә чыкканнан соң. Һәм фәкать язучылык белән шөгыльләндегез, диме? Фәкать 5 ел буе романнар яздым. Мин 4 ел роман яздым шул 5 ел эчендә. Аны әле икесен инде мин бастырып чыгардым. Икесе китаплар булды. Менә берсе Ватан, менә шул Җәлилчеләр турындагысы. Икенчесе минем авылдашым Әхмәр, менә безнең авылдан чыккан разведчик. 41 елда японнар Перл-Харборда Америка флотилиясын туздырып ташлыйлар, җимереп ташлыйлар бит инде. Менә шул операцияны безнең разведчиклар оештырган булган. Һәм шул операция турында операция Снег дип, теге White дип аталган инде ул. Аны оештырган, аның идеясын уйлап чыгарган кеше шушы Әхмәров. Чыгышы белән безнең авылдан, Кече Битаман авылыннан булган кеше. Мин материаллар эзләп, төшенеп, нитеп, ул әлбәттә Битаманда тумаган, ул Троицкида туган. Ләкин мин Троицкига да барып кайттым. Аннан Троицкида ул 6 айлык кына булган вакытта аның әтисе үлеп китә дә, әнисе кире авылга кайтып, бабасы тәрбиясендә үстерә. Менә шулар турында романнар. Аннан соң мин тагын яздым, менә безнең теге Әмирхан Еники, Әмирхан Еники, Нәқи Сәмбәт турында. Икесе ничектер. Салих Сәйдәшев турында роман китеп ята. Менә Нәқи Сәмбәт турындагы романны менә узган елны Майдан журналында, Чаллыда, Ишсанда бастырып чыгардылар. Аларга туры рәхмәт.
Андан соң менә Нәкый Сәмбәт турындагы бу талбет инде Сәйдәш турындагы роман хәзер менә Казан утларында ул безнең портфельдә январь, февраль, март саннарында басылыр дип өметләнәм. Демәк, тул җыйгансыз дип булса, хаталай инде булса. Бу нигә кадәр романнар язарга тул җыелган дип әйтә. Ләкин сезнең турыда Роберт абый Миңнуллин заманында булай дип әйткән. Bir урында гына утыра алмый торган тыңгысыз жан. Кайларда гына эшләп карамады ул дигән. Шуннан да менә бу без әлбәттә үзебезнең досьебызда аны санап китә алмадык. Сез Татарстан яшьләреннән башлап, Буа район газетасыннан башлап, ул Шәһри Казанда калмаган, ул Заман газетасында калмаган, Идел журналы, бик күп журналларда эшләгәнсез. Бу үзегезне эзләү булдымы? Әллә бу сезнең чыннан да теге тыңгысыз җаныгыз менә кая барсагыз да ниндидер теге ничек дип әйтим инде, килешмәү нәрсә беләндер, яки үзегез бер биеклеккә ирешкәннән соң бу миңа җитте дип санаумы нәрсәдән бу? Менә шул соңгы әйткән дөреслеккә туры киләрәк бу. Мин менә башта кызыксынып башлыйм эшне һәм үзем уйлаган бөтен нәрсәсен теге үземне канәгатьләндергән дәрәҗәгә җиткереп эшлим. Шуннан соң мин канәгать булмый башлыйм, башка эзләнә башлыйм. Һәм иҗат кешесенә хас. Мин менә Минем тип эшләгән урыннарым инде 4 өлкәдә. Аның берсе журналистика әлбәттә. Мин теге белемем белән журналистика белгечлегем белән инде гәзитләрдә, журналларда эшләдем. Икенчесе мин радио комитетта эшләргә туры килде. Менә Буадан кайтканнан соң рәссам булып эшләп йөрдем дә. Рәссам бизәүче радио комитетка музыкаль тапшырулар редакциясенә әдәби редактор булып эшкә урнаштым. Анда да бер генә редакциядә эшләмәдем, эш редакциядә эшләдем мин. Теге балалар өчен редакциядә Нәсима Пашлидер Яхматҗанова. Ул пенсиягә чыгып китте дә урыны бушады. Мин кызыксынып, тукта, мин бит балалар язучысы, балалар шагыйре, бу редакциядә эшләү миңа кызыграк булып күренә башлады. Анда эшләдем. Аннан соң әдәби драматик тапшырулар редакциясендә урын бушады. Рөстәм Фәйзуллин менә телевидениегә эшкә китте. Рөстәм Фәйзуллин телевидениегә баш редактор булып әдәби тапшырулар редакциясенә һәм мин әйтәм, тукта, мин әдәби драматик тапшырулар редакциясендә эшлим дип анда күчтем. Аннан соң миңа Римзил Вәлиев нигә 90-нчы елда, 89-нчы елда Идел журналын чыгара башладылар бит инде. Римзил мине нигә әйдә җаваплы секретарь булып эшкә кил диде. Мин инде тагын минем өчен яңа бер өлкә. Шуннан соң җыенып, үземне теге настроить итеп, теге шуңа килеп күчтем анда. Аннан соң, ләкин анда әзрәк ни килеп чыкты, бу талчыклык. Исмәгыйль Шәрәфиев җаваплы секретарь булып, Исмәгыйль Шәрәфиевне башта билгеләделәр. Мин икенчерәк планга калдым. Минем дәрт уянган иде, үзем җаваплы секретарь булып. Шуннан соң Исмәгыйльне Татарстан яшьләренә күчерделәр. Мин уларда Салават күпер журналында эшләп алдым, җаваплы секретарь булып. 1 ел Салават күпер журналын Зинур Хөснияр белән ачып җибәрдек. Без иң беренче саннарын әзерләдек. Шуннан соң Исмәгыйль Татарстан яшьләренә күчте редактор булып, мин кире Иделгә кайттым. Шуннан соң инде Язучылар союзында Шаһинур Мустафин Литфон директоры иде. Шаһинур заманнар үзгәрде ул чагында, бик теге акча юк, Литфон язучылар ярдәм сорыйлар. Шаһинур ул эштән әзрәк арыды, читкәрәк китәсе килә башлады. Әйтәде, минем урынга эшкә урнаш әле, мин менә башка җиргә халык иҗаты йортына күчерәм дип. Шунда мин аны тыңлап күчтем анда. Ләкин без анда теге мин анда шактый гына эшләр эшләдем. Ләкин язучылар белән эшләү бик авыр ул, бик катлаулылар. Иҗат кешеләре. Һәм миңа китәргә туры килде аннан. Һәм анда кайттыгыз әле соңнан. Мин 5 җирдә эшләдем, имән. Журналист, радио, Курчак театры, Татарстан китап нәшрияты һәм язучылар берлеге. 5 урын. Мин 5-сендә дә ишәр тапкыр кайтып эшләдем аларны. Ишәр тапкыр 5-сендә дә. Менә матбугатта гына күбрәк редакцияләрдә, ләкин шул анысы мин журналист кеше буларак инде минем өчен ул матбугат теге үземнең стихиям. Сезнең бу очракта менә күпләр ишетеп, ләкин кем автор икәнен белми торган бер җырыгызны искә төшерәсе килә бу очракта. Илһам Шакиров башкаруындагы Уян татар дигән җыр. Булды андый хәл. Шуның тарихын кыскача гына әйтеп
әйтсәгез. Аның тарихы менә 89 елда булды буга инде не Рамазан бәйрәм үткәрделәр бит инде стадионда, зурлап Татарстанда беренче тапкыр. Теге заманнар үзгәргәчтән. Һәм Тукай көнендә 26 апрельдә Илһам абый килде дә минем җана без инде Илһам абый белән күптән танышлар. Менә энесе Хайдар Гайнетдинов белән теге студент чакта Бергә эшләгән, бергә Илһам абый килеп йөридер янына, радиода музыка редакциядә эшләгәндә Илһам абый әйтә, менә минди шундый бер ни бар ди. Менә бүгенге килешен бик актуаль тема. Уян татар дигән ди, менә татарны ничек уятасы иде, бүгенге нигә кертеп җибәрәсе иде, дәртләндерәсе иде. Югыйсә битеп барабыз, милләтебез, менә бөтен милләтләр уянган заманда шундый бер җыр кирәк. Менә миңа әйтә, уян татар дигән сүзләре дә булсын үзләренә ди. Менә заманында, теге әле 5нче елгы революцияләр заманында шәкерт сәдәләре булган. Менә ул шәкерт сәдәләре шулай ук уян татар дип башланган булган. Һәм миңа Илһам абыйга мин алындым, уларны берничә кешегә әйткән булган, менә язалмадылар, ничектер барып чыкмый, син тырышып кара әле. Мин кайттым да, утырып яздым да, икенче көнне Илһам абыйга илтеп тә бирдем. Һәм ул Буларны алды, Рамазан бәйрәмендә җырлыйм дип. Рамазан бәйрәме булды август айында. Ләкин Илһам абый җырламады. Мин инде әйтәм, шамагандыр инде бу дип җырлыйм. Һәм мин бит инде аннан соң нидә эшләп җырлыйм, нидә Язучылар союзында, шул Литфондта, әдәбият фондында. Миңа радиодан Әхмәт Гадел шалтырата. Рафис, синең бик әйбәт җырың Илһам абый яздырды ди. Нинди җыр мин әйтәм? Менә уян татар дигән. Ул җыр гимн рәвешендә безнең халык күңелендә калды ул, әйме. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз азгына якынлашты. Шуңа күрә барча спорт сорауларына күчәбез. Традицион. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Кирлек. Иратлардагы сез югары бәя итгән сыйфатлар. Тугрылык. Хатын кызлардагы? Хатын кызларда мөлаимлек, җибәрлек. Иң зур җитешсезлегегез? Тагын да шул кирәк. Шул үгеме? Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Хыянат. Кешегә хыянат итү. Кешегә ышанасың, дустың дип җырлыйсың, ә ул сиңа хыянат итә. Һәм бик начар нәрсә. Тормыш девизыгыз? Көн сайын эшләргә, нәрсәләр. Амин шулай булсын. Һәр вакытта шулай булсын. Армия талмый эшләргә язсын. Әле үзегез шул җыйган түлегезне чыгарып бетергә язсын. Әдәбиятта да, нидә дә, шигъриятта да. Уңышлар юллаш булсын. Рәхмәт. Үзеңә тигән гомерне төрлечә үткәрергә була. Әмма аны бүгенге кунагыбыз кебек үз күңелебез кабул итәрлек итеп үткәрергә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.